Кәрим Кара. Берәүгә берәү кирәк. 3нче кисәк. Төрле яклап уйлаганнан соң очрашуга барырга булды. Иптәш кызы Кәримәне дә үзе белән алды. Күпкә алдан килеп, парктагы эскәмиягә утырдылар. Култык таякларын куе сирень куаклары арасына яшерделәр. Читтән караганда башкалардан һич тә аерылып тормыйлар. Зөлфия ахирәтенең ширдән таяк юанлыгы калган аякларын каплар өчен озын итәк кияргә мәҗбүр итте. Үзенең аяклары аның ни җитте, кызларныкыннан күпкә матуррак та иде. Тик менә кузгатып кына булмый аларны. Билгеләнгән вакыт җиткәч, егет килде. Шаярып килеп, кызлар янына утырды. Нәрсәләрдер сөйләгән булды. Шунда ук сизде Зөлфия. Ошатты аны Захит. Гел аңа гына карап торды. Ошатмаслыкмы ни? Таралып төшкән калын алтын су чәчләр, куе керфекләр, фирүзәгә тиң зәңгәр күзләр, шиядә янып торган иреннәр. Гәүдәсенең иске өлеше бик килешле иде аның. Кабарып торган күкрәкләр, кысып буылган нечкә бил, кигән киеме дә ярыйсы гына. Егет кызларны йөреп килергә идәкли башлады. Кафега чакырды, егетлеген күрсәтеп шибәркәйләрне сыйларга иде исәбе. Менә шунысыннан Зөлфиянең кыты очты да инде. Яныннан титаклап барырмы култык таяклары белән? Зөлфиянең айваена карамыйча, Захит аны тартып торгызмакчы булды. Кыз асфальтка көлтә төсле авып төште. Агарынып калган егет нәрсә булганын аңлап җиткермәстән, һаман Зөлфияне тарткалап аякларына бастырмакчы булды. Шунда иптәш кызы Кәримә арага керде. Тимә аңа, йөри алмый ул, әнә агач арасыннан култык таякларын алып бир. Аптырашта калган Захит куаклар арасына кереп китте. Зөлфия тотына таяна, урынына утырды. Чыкты кулларына таяклар тотып Захит. Кызлар ягына карамаска тырышып, аларны эскәмия читенә сөяп куйды. Һәм йөгерә атлый китеп тә югалды. Яшьләренә буылган Зөлфия шул чакта ант итте. Башка бер егеткә дә күтәрелеп карамаска, кияүгә чыкмаска. Хәер, кем алсын инде бер зәгыйфне үзенә кәләш итеп? Зур шәһәрләрдә гадәттә табигать тарафыннан үгисетелгән затлар, гарипләр, оешмалар оештырып, бер-берсенә хәлдән килгәнчә ярдәм итеп, бер бөтен булып яшәргә омтылалар. Зөлфия бәхетенә әнә шунда үз тиңдәшләрен барып тапты. Ниһаять, күңеле урынына утырды. Уй-хыяллары бер иде аларның. Аралашулары җиңел иде, бар яклап та әйбәт иде инде бу урын кызыкайга. Көннәрнең күп өлешен ул оешмага бүлеп бирелгән кысан гына бинада үткәрә башлады. Ширләр, дарулар, дәваханәләр турында гына түгел иде сөйләгәннәре. Зарланып яшь түкмәделәр, кайнап торган тормыш белән яшәделәр. Бер иске генә уаз беркетелгән иде аларга. Һич тик тормады машина. Әле җыелышып табигать кычагына чыктылар, кинотеатрларга бардылар, төрле кул эшләре әзерләп, балалар йортларына бүләкләр илттеләр. Җырладылар, биеделәр, концертлар куйдылар хәтта. Зөлфиянең уйламаган яктан сәләте ачылды. Бик килештереп, рәсемнәр төшерергә старып китте ул. Хәтта оешманың гербы да аның куллары белән ясалды. Яшел яфраклы, сынган нечкә генә агач кәүсәсен саклап торган терәк. Барысы да бик ошатты рәсемен. Безнең язмышны чагылдыра, диештеләр. Хәер, арада талантлылар күп иде. Кайсы шигырь яза, кайсы өздереп җырлый. Әнә шулай 3 еллап вакыт узып китте. Бу чорда Зөлфия язмышында авыр сынаулар да булды. Пенсия яшенә дә җитәлмичә, бер артлы әтисе белән әнисе үлеп китте. Гомер буе агулы цехта эшләү кыскарткандыр инде гомерләрен. Ярый иптәшләре Зөлфиягә терәк булдылар. Хәлләреннән килгән кадәр ярдәм иттеләр, ялгызын калдырмадылар. Бу вакытта бер абыйсы гаилә кырып ерак Сахалин утрауына барып урнашкан иде. Икенче абыйсы армиягә калырга булдым дип хат язды. Шулай итеп Зөлфия ялан кебек фатирда ялгызы торып калды. Бирешмәде. Үз тормышын үзе көтәргә өйрәнде. Теләсә нинди эшне эшләргә җайлаша иде ул. Кайчандыр биргән антына тугры калган булса, тормышы тыныч кына бер кигә агар иде дә бит.
Көтмәгәндә уйламаганда аларның кечкенә коллективында яңа кеше пәйда булды. Тубыктан аягы киселгән. Зөлфиядән 4-5 яшькә яшерәк, шымырттай кара күзле Шамил иде ул. Егет бик дуамал иде. Аякларым юк дип тормады. Тубык башыннан күннән тегелгән бияләйләр кидереп, коридорларны бер итеп шабып йөрде. Теленә шайтан текергән иде үзенең. Кайдан уйлап чыгарып тора? Аны тыңлый тәгәрәшеп көләләр барысы да. Зөлфия аны инекәше төсле кабул итте. Тегендә чаптырды, монда йөгертте, 40 төрле йомыш тапты. Һич эшсез тормады. Әнә шул Шамил ай үтмәде, миңа кияүгә чык дип Зөлфиягә бәйләнә башлады. Яратам, синнән башка яши алмыйм дип үзәгенә үтте. Зөлфия көлеп кенә карады аның кыланмышларына. Барысын уенга барды. Артык бәйләнә башласа, кышкырткалап та туктатты. Аның яшендә Зөлфиянең башында да җил уйный иде. Сөйләр дә, туктар әле дип уйлады. Егет түзмәде дә куймады. Әлбәттә, тирә-яктагылар да сизде эшнең нидә икәнен. Бер көнне җитәкчеләре Галия Гафуровна Зөлфияне аерып алып калды. Алдына кайнар чәй куйды, өстәлгә печеньелар таратты. Шуннан үзе дә Зөлфия янына килеп утырып, авыр сулады. Синең Шамил турындагы уйларыңны беләсем килгән иде, дип, ерактан уратып башлады ул сүзне. Нәрсәсен беләсе, бер тел бистәсе инде шунда, диде Зөлфия ваемсыз гына. Алай диме, Зөлфия, ул ир кеше, ә без хатын-кыз. Раббыбыз безне бу дөньяга парлы яшәсеннәр өчен яраткан дип, ибләп кенә һаман үзенекенә каерды апасы. Мин кияүгә чыкмыйм, бер үземә дә бик әйбәт әле. Әнә сез дә бар гомерегезне ялгыз яшәгәнсез, дип өздереп әйтте кыз. Шуңа үкенәм мин, Зөлфиякәем, миңа да тәкъдим ясады берәү. Ә мин исәр, кире каккан булдым. Яшьлек юләрлеге инде. Беләсеңме, хатын-кыз бәхете гаиләдә. Әгәр сиңа Раббыбыз андый мөмкинлек бирә икән, ике куллап ябыш. Шамил начар егет түгел, синең өчен утка керергә әзер. Соңыннан рәхмәтләр укырсың әле. Галия Гафуровнаның сүзләре кызыкайны уятып җибәргәндәй булды. Чынлап та, Шамил бик якын бит аңа. Ул турыда уйларга гына курка. Гарип имеш ул. Кешегә калган көне юк ич әле. Гарип кешеләрнең бәхетле булырга хаклары юкмы әллә? Шулай үз-үзе белән бәхәсләшеп, атна буе иләс-миләс йөрде дә, әйе диде Шамилгә. Тегенең ничек шатланганын күрсәгез иде. Бик күңелле туй үткәрделәр. Шамилнең әтиләре инвалидларга яратлаштырып эшләгән машина бүләк итте яшьләргә. Башка бүләкләр дә күп булды. Барысы да тиң-тигез тормыш, бәхет теләде. Бик матур яшәп китте алар Зөлфия фатирында. Чынлап та, хуҗалыкчан ир булып чыкты Шамиле. Коридорга бер дигән шкаф эшләп куйды. Күгәгеннән ышкынып барган ишекне яңартты. Балконга тәрәзәләр куйды. Дөресрәге, икәүләп эшләделәр. Уйлавын Зөлфия уйлады. Бар акыллы киңәшләр аннан булды. Иренә кулыннан килгән кадәр ярдәм итте. Башта алар бала булмас дип нык курыкканнар иде. Худайның рәхмәте нәкъ вакытында авырга калды Зөлфия. 9 айдан тупырдап торган кыз күтәреп кайтты. Дөресен әйтсәк, үзе күтәрмәде. Әти-әниләре булышты, рәхмәт төшкерләре. Нинди генә булмасын, киленнәрен яраттылар алар. Икесе бер кешегә тормаган ир белән хатынга бала караулары ничегрәк булганын күз алдына китерә аласызмы? Юешләнгән юрганын алыштыруда зур мәшәкать иде алар өчен. Юарга алынсалар, шабыр тиргә төшәләр. Берсе тубыкланып баланы тота, икенчесе урындыкка басып су куя. Галәмәт инде менә. Ничек итсәләр иттеләр, үстерделәр сабыйларын. Халыкта сүз бар, кар башына кар җитә, кыз башына кыз җитә. Зөлфиянең иң якын ахирәте Сәрвиназ йышлады аларга. Бурылган сайын килде, ярдәм итәм дип ышандырды. Җае килгән сайын Шамилгә карап, мәгънәле елмайды. Сукыр да булган икән Зөлфия. Сәрвиназ аннан күпкә яшерәк иде. Зәгыйфлеге дә күзгә ташланып тормый. Бары бераз аягын сирәп йөри. Йөзе дә курчакныкка төсле. Килгән сайын аңа машинада каядыр барырга кирәк булды. Аптекадан дару аласы, табибка күренәсе, ерак ательедан күлмәген алып кайтасы. Шамилен үз куллаплар җибәрде Зөлфия. Бар,
үзебезнең кешегә ярдәм ит янәсе. Яшь әнинең хәлен белергә килүчеләр бу йөрүләрнең яхшыга түгеллеген аңлатырга тырышып карадылар. Зөлфия көлеп кул гына селтәде. Шамил аны гына ярата, кызы эчендә үләргә тора ләбаса. Әмнә атны элек Шамил кайдадыр йөреп кайтты да, шугалап йөреп, үз киемнәрен чемоданга тутырырга тотынды. Мин үз эзләгәнемне таптым, Сәрвиназ белән кушылырга булдык, дип аңлатты, гаҗәпләнеп карап торган Зөлфиягә. Сүз дә әйтә алмый, артыннан карап калды Зөлфия. Ул көнне ярсып елап, икесенең утта януларын теләде. Икенче көнне Шамил җирләр тырнап ялынса да, кире кертмәскә булып бетте. Әйре өченче көнне дә кайтмады. Суга төшкәндәй гаип булды. Менә шул чакта кара кайгыга калды инде Зөлфия. Ничек яшәргә тиешсең инде ул? Тенендә күбәләк булып талпынган җанын саклап, 7 айлык баласын аралап, ничек яшәргә? Якымсырап киткән Зөлфияне ишек шаккыган тавыш уятып җибәрде. Кем дип тә уйларга белмәгән хатын кабаланып кофтасын иңенә япты, подшипникларны зырылдатып ишеккә ашыкты. Йөрәге чыгардай булып типте. Ни булса да булыр дип, киләне ышкындырды. Анда Шамил басып тора иде. «Вә!» дигән тавышка ныклап уянып китте ул. Тәслимәсе сөт сорап уянган икән. Сәгать 6-га якынлашкандыр инде. Сөт җылытып, баланы тынычландырып, әллә күпме вакыт үтте. Тагын урынына ятып, утны сүндергәч, ул тагын бәхетле төшен исенә төшерде. Төш кенә икән. Менә бу иге-чиге булмаган җир шарында яшәгән булалар кешеләр. Һәр вакыт нидән дә булса канәгать түгел үзләре. Иләре бар килеш зуррагы турында хыялланалар. Миллион акчасы булганның икенчесен эзләп үтә гомере. Томау төшсә дә зык куптаралар. Бәхетсез мин дип зар елыйлар. Кызык була инде адәм баласы. Зөлфия ике дә уйлап тормый, алар бәхеткә санаган әйберләрдән баш тартыр иде. Кирфеге дә селкенмәс иде, валлаһи. Зәгыйфлегенә дә разый булыр иде. Бары Шамили янында булсын иде аның. Икәү бергәләп кулга кул тотынышып, каршыласыннар иде язмыш авырлыкларын, бергә шатлансыннар, бергә сагышлансыннар иде. Кызларын 4 саны төгәл, акыллы, тәүфиклы бала итеп үстерсеннәр иде. Шул чакта бу җирдә Зөлфиядән дә бәхетлерәк кеше булмас. Менә хәзер уяу чакта ишекне каксыннар иде. Зөлфия ачып җибәргәндә анда киң елмаеп, Шамиле басып торсын иде. Һәм аны киң күкрәгенә кысып әйтсен иде. Сез миңа кирәк, кызым алтыным кирәк, син кирәк миңа Зөлфиям.